Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Район хуҗалыкларында арпа чәчәләр. Зәйдә хәйрия марафоны башланды. Югары Лыжы авылында агачлар утыртылды, биредә шишмә төзекләндерелә. Район хуҗалыкларында кыр эшләре киң колач белән бара. Ул көзге культуралар күп еллык үләннәрне тукландыру һәм тырмалаудан башланды. Хәзерге көндә игенчеләр арпа чәчү белән мәшгуль. Бу эш ничек барасын, тулырак киләсе видео язмада. Яңа Спас авылы янындагы басуда махсус техника арпа чәчә. Хәзерге көндә Восток агро фирмасының Сорсыз Баграш искезе Александр бистәсе бүлекчәләрендә чәчү эшләре бара. Хуҗалыкта барлыгы 3058 гектар мәйданда 2 сортлы арпа утыртылачак. Амазон чәчү комплексы һәм СЗП чәчү агрегаты бу эштә катнаша. Арпа каралган Восток агро фирмасы буенча 3058 гектарда 2 төрле сорт чәчелә. Берсе аның нур сорты, репродукция суперэлиты, икенчесе памяти чепелева. Туфрак көздән үк сыйфатлы яхшы итеп эшкәртелде. Яздан тырмалап дым каплатылды. Район басуларында арпа чәчүгә шимбә көнне керештеләр. Ул 11247 гектар мәйдан биләячәк. Эш барлыгы 52% башкарылган. Хәзерге көндә хуҗалыкларда горчица чәчәләр. Шулай ук күп еллык үлән мәйданнарын тырмалау эше бара. Аграрийлар алдында чәчүне технологик таләпләргә туры китереп, вакытында сыйфатлы итеп башкару бурычы тора. Язның бер көне ел туйдыра дип юкка гына әйтмиләр шул. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зәйдә хәйрия марафоны башланды. Районның оешма предприятиеләреннән кала игелекле эштә теләге булган һәркем катнаша ала. Ул ничек узачак? Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Без бердәм халык, шул исемдә районда игелекле чара башланып китте. Марафон буенча җыелган акчалар махсус хәрби операциядәге якташларга җибәреләчәк. Зәйнең барлык оешма предприятиеләре, идарәләр дә читтә калмады. Аны Зәй җылысы хәйрия фонды белән яшьләр эшләре идарәсе оештыра. Махсус тартма һәр оешмага тапшырылды. Зәй ГРСы да бу эштән читтә калмады. Бүген исә оешма хезмәткәрләренә әлеге марафон турында аңлаттылар. Все учреждения, все организации на протяжении всего времени, сколько мы занимаемся благотворительной помощью нашим бойцам, активно участвуют во всех видах помощи. Никто не остается равнодушным, не только предприятия, вся общественность не остается равнодушным. Оешма предприятиеләр генә түгел, Зәйнең эре сәүдә нукталары да хәйрия марафонына бик теләп кушылды. Аеруча кеше күп йөри торган кибеткә дә ярдәм җыелачак махсус тартма куелды. Нашим заинским парням мы отправляли с нашего магазина полностью камуфляжные костюмы, бейсболки, носки, трусы, всю одежду, которую нужно. 10 апрельдә башланган марафон 19-на кадәр дәвам итәчәк. Илдәге вәзгыятькә, СВОдагы Зәй егетләренә битараф булмаган райондашларыбызны игелекле гамәлгә кушыла ала. Киләсе атнаның чәршәмбесендә марафонга нәтиҗә ясалачак. Шулай ук энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда хәйрия ярминкәсе һәм концерт оештырылачак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Ел сайын яз-көз айларында район халкы бердән булып агач утырту эшенә алына. Изге гамәл быел Югары Лыжы авылыннан башланды. Бу эштә кемнәр катнашты? Тулырак киләсе видео язмада. Агач утырту изге гамәл дип борынгылар шуны истә тотып, Югары Лыжы авылындагы шишмә буена агачлар утыртылды. Район җитәкчелеге авыл халкы да бу эштән читтә калмады. Кызылтау шишмәсе авылның бер почмагы тарихи урын. Моңа кадәр ташландык булган урын депутат шушы җирлек Кияү Олег Герасимов ярдәме белән төзекләндерелә. Шишмә тирәсе шулай ук үзара салым акчасына да яңартыла. Кайчан гына монда өмә дисәк тәгән, ясыйбыз дисәк тәгән бөтен халык җыела. Бүген көндә менә 1000 төп агач утыртырга җыенабыз. Авыл халкы бик теләп килгән. Бу инде авыл халкы өчен бик яхшы җал итү урыны булыр. Күркәмешне олысы кешесе күңел биреп башкара. Кемдер утырту өчен чокырлар әзерләсә, икенчеләре үсентеләрне машиналардан ташып, өченчеләре утыртылган агачларга су сибә. Бу Алла бирсә күркәм матур җил, Лыжы шеңнә түгел, районыбызда бер ни үрнәге булып, монда муш кандыр бәйрәмнәрдә үткәрер. Безнең главабыз Разил Галиевич һәм безнең исполком районы, исполком города
Аллага шөкер, бөтенесе дә яшелләндерү буенча шәһәребезне матур тоту өчен бик күп кешеләрен куялар. Гомумән шәһәр районда яшелләндерүгә зур игътибар бирелә. Атна дәвамында шәһәр территориясенә дә агачлар утырту планлаштырылган. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зейдә бердәм булып гомуми диктант яздылар. Ил күләмендә оештырылган чара халыкның грамоталылыгын тикшерү һәм рус теленә игътибарны җәлеп итү максатыннан уздырыла. Зейлеләрдә бөтен Россия акциясенә кушылып тоталь диктант яздылар. Энергетик мәдәният сараена китапхана хезмәткәрләре, ветеран укытучылар, мәктәп коллективлары җыелды. Рус телендә диктант язып, һәркем үзенең белемен һәм грамоталылыгын тикшерә. Тәслимә Гәрәева да мәктәп елларын искә төшереп диктант язып карарга булган. Мин кирәк дип уйлыйм. Мин инде үзем мәктәпне 44 ел элек бетерсәм дә татар теленнән яздым мин диктант. Минем урыс теленнән үзем тикшереп карыйсы килә. Укыганда бик начар укымадым инде. 4 идем, менә бүген диктант язысым килә. Ничәлегә язармын икән үземне сыйныйм. Гомуми диктант язуның максаты кайда эшләвеңә һәм ничә яшьтә булуыңа карамастан грамоталы булуның ни дәрәҗәдә мөһим булуын күрсәтү. Диктант язу өчен мәйданчыклар шәһәрнең энергетик мәдәният сараенда политехник колледжда оештырылды. Чарага нәтиҗәләр ясалып, диктант язучыларга билгеләр куелачак. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Элекке гадәтне саклап, үй шартларында ипи пешерүчеләр әле бүгендә бар. Хәзер икмәкне чүпрә белән түгел, колмак суыннан куялар. Югары Шипке авылыннан Гөлсинә Гыйлаева да ипи басу өчен алдан колмак хәстәрләп куя. Бу ничек әзерләнәсең? Мин сезгә бүген колмак башы ясарга өйрәтәм һәм инде колмактан ипи, үй шартларында ипи пешерергә өйрәтәм. Югары Шипке авылында яшәүче Гөлсинә Гыйлаева ипине чүпрәсез пешерә. Менә 20 ел инде ул әнисе, әбисе рецепты буенча гаиләсен файдалы һәм гади булмаган ипи белән сөендерә. Киптерелгән колмактан иң элек ашыткы ясарга кирәк. 1 литр суга 2-3 уч колмак салып, сары су барлыкка килгәнче кайнатып аласы. Колмак суына он салып, буламык ясыйсы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашыткы бер тәүлектән соң әзер булгач ипине изә башларга да мөмкин. Кирәк кадәр җылы су, бераз гына туз, шикәр комы, үсемлек мае салып камыр баса башлыйбыз. Колмак ипи озак басканны ярата, тәмлерәк була ди Гөлсинә ханым. Әби инде үзе белде микән, килененнән өйрәнде микән. Менә шулай иттереп инде без ничә кеше шулай династия дип әйтсәк тә була. Менә мин 3нче буын булам бит инде. Шулай колмактан ипи пешерәбез. Басылган камырны берничә сәгатькә җылы урынга куеп торабыз. Күәстәге камыр кабаргач ипи рәвешенә китереп, майланган табага салабыз һәм мишкә тыгабыз. Сәгать ярым, 2 сәгатьтә пешә ул. Менә Гөлсинә ханым колмакны август ахыры сентябрьдә җыя. Югары Шипкәдә ул күп урында үсә. Инеш буенда, Әрәмәдә, күршеләрнең коймасында да очратырга мөмкин. Мондый ашыткыда пешерелгән икмәк туклыклы була, озак саклана һәм үзенең тәмен югалтмый икән. Ипи генә түгел, бу камырдан башка ризыкларда пешерергә була. колмак ипи бик тәмле бит ул. Магазин ипиенә караганда менә шу йорт ипи, өйдә пешергән ипи бик тәмле була. Аны ашап туймаслык. Менә без шуңа күрә инде шуңа өйрәндек, ияләндек. Хәзер инде 20 ел пешерәмдер мин шушы колмак ипиен. Борынгыдан килгән гадәтне югалтмыйча буыннан буынга сакланган рецепт буенча Гөлсинә ханым Гыйлаева кебек колмаклы ипи пешерүчеләребез булганда милли ашларыбыз онытылмас дигән теләктә калабыз. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Эйшербез. Коймак ягы. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.